Kişi bilen, kişi aralaşa. Kişi bilen, kişi duslaşa. Гомер ütülәре авыр була, таянырдай кешең булмаса. Дуслары булсын, дусларыша. Туганнар булсын, туганча. Барыр юлың туры булыр, барсаң йөрәк кушканча. Уйлар булсын җитәрлек, бурычны ал үтәрлек. Юлларыңны дөрес сайла, ахырына җитәрлек. Ярның сайлама турын, сынап кара акылын. Тормыш юлы ера кара, күрер өчен ахырын. Яхшылыкка тартылып бар, явызлыкны әйләнеп бит ерактан. Һәр чак ишек ачык булсын, 120 кунактан. Эшләгән эшкә шатлан, кайгырма булдырмасаң. Бик тырышсаң булдырырсың, булмый ул тырышмасаң. Матур булсын уйларың, чиста булсын кулларың. Һәр вакытта яшел булыр бара торган юлларың. Кыерсытма, ләкин кимсетелмә. Яшәш өмереңдә, моннан киткәч урының булыр озмакларның түрендә. Эштән бердә курыкма, тоткан чакта кулларың. Ихтирамлы булырсың син, матур булса уйларың. Күңелеңне биреп кара, күргән чакта күзләрең. Тайпылмыйча дөрес атла, матур калсын эзләрең. Тыңла син киңәшләрне, колак сал күңелеңе. Аннан эшлә эшләреңне, шансаң дөресенә. Шатлан син булганнарга, кайгырма тузганнарга. Шатлан син яңасына, кайгырма тузганына. Сүндермә утларыңны, киптермә суларыңны. Кайта торган итсен Аллаһ барасы юлларыңны. Кайгырма син кышның салкынына, шатлан җәй кызуына. Шатлан гомер барышына, кайгырма узуына. Шатлан әле төннәренә, туачак көннәреңә. Кайгырма син үткәненә, шатлан син киләсенә. Улыңны биреп исәнләш, якында булганнарга. Баш иеп сәлам бир, ерактан узганнарга. Мен син биек тауларга, йөреп кал урманнарда. Һәр вакытта ярдәмчел бул, мохтаҗлы булганнарга. Заманалар авыр диеп, күңелеңне төшермә. Кеше малына кызыгып, нәфесеңне син үстермә. Тур килсә каршылыклар, авыр диеп борылма. Йөкләсәләр зур бурычлар, булдырмам диеп борчылма. Кереп йөр урманнарга, тыңла кушлар тавышын. Тыңла чишмә агышын, басар йөрәк сагышын. Шатлан кырдагы чәчәкләрнең матурлап атуына. Шатлан бишектәге яшь баланың елмаеп ятуына. Озатып ал киткәннәрен, каршы ал килгәннәрен. Искә ал үлгәннәрне, олыла исәннәрен. Юл куйма түбәнлектә, умтыл син биеклеккә. Яшәмә син гомереңне, ярар диеп ничек тә. Ямсезлекне матур күрсен, явызлыкка җавап бир киресенчә. Гомереңне матур яшә, калмасын үкенешкә. Кинәт кенә күтәрелсәң, артып китсә малларың. Алар була вакытлыча, әйләнмәсен башларың. Якын бул син туганнарга, аерылма дуслардан. Уй хисләрең актан булса, рәхмәте булыр Аллаһтан. Бу дөньяда яшәгәндә, күрә бел яхшылыкны. Урының булыр ошмакта, булдырма